Жайның бірінші күнінде халыкара балаларны яклау көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан Татарстан Республикасында бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Ирина Волонец гаммәви чаралар аша яшь дусларга барлык башлангычларда уңышлар, күңелле каникуллар, яңа дуслар, бәхет, шатлык һәм сәламәтлек телим дип котлавын җиткергән иде. Бәйрәм көнендә республика күләмендә балалар өчен һәм балалар катнашында бик күп чаралар узды. Шуларның берсеннән хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Балаларны яклау көнендә Татарстан Республикасының Милли музеенда һәр вакыт үзенчәлекле проект уйлап чыгаралар. Бүген дә биредә экскурсоводлар, мәктәп укучылары. Бәйрәм белән балалар! Бәйрәм чарасы музей яңа мөмкинлекләр мәйданчыгы дип исемләнгән проектның башлангычы 18-нче гимназия укучылары каршында экскурсоводларга хас осталык белән Руфина Миннәхмәтова сөйли. Мин балаларга татар әй турында сөйләдем. Аларга бик ошады. Ике атна элек үк кайсы экспозиция турында сөйлисен биргә килеп балалар үзләре сайлаган. Әлбәттә, укытучылары ярдәме дә зур. Балаларның сөйләү осталыгын бик югары бәяләде музей билгече. Балалар бик матур теләп катнашалар, бик җаваплылар. Укытучылары да бик ярдәм итте. Беренче тапкырга без инде үзебезнең музейның дуслары булган мәктәпләрне хезмәттәшлек хезмәттәшлек иткән мәктәпләрне җәлеп иттек. Балаларның әз генә булса да тәҗрибәләре бар. Мәктәп музейларында эшләгән балалар алар инде экскурсия үткәрә беләләр, ләкин безнең милли музейда алар беренче тапкыр, бу алар өчен инде зур шундый җаваплы эш. Төрле халыкларның милли мәдәни тарихына багышланган күргәзмәләрдән тыш укучылар тарихи шәхесләрне дә сайлаган. 12-нче кызлар гимназиясе укучылары Фатиха Аитова турында сөйләде. Безнең гимназиядә күп кенә музейлар бар, һәм без шушы гимназиядә балаларны экскурсиялар үткәрергә һәм дәресләр алып барырга өйрәтәбез. Музей яңа мөмкинлекләр мәйданчыгы проектында катнашкан укучыларның күбесе мәктәп карамагында ачылган музейларда да экскурсия үткәрә. Кайбер гимназияләрдә яшь экскурсоводлар түгәрәк эшли. Бу исә гимназия һәм музейлар арасында даими багланыш бар дигән сүз. Димәк, мондый тәрбияви чаралар бәйрәм көне белән генә шикләнми. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.